Гүлшәшәк Ғалиева. Тулғақ. Самат район парт конференциясына үзенә бер ғырурлык белән җыенды. Юл буе үз эшенә йомгак ясап барды. Шөкер, дәүләткә ашлык тапшыру планы арттырып үтәлде. Колхозчылар да өлешсез калмады. Бу мәсьәләдә авызы бер тапкыр пешкән Самат хәйләкәр эш итте. Урман буенда колхозның сугыш елларында исәптән сызылган берничә гектар җире бар иде. Шунда арпа чәчтерде, арпа кытырып уңды. Колхозчыларга шуның уңышын истәпләште. Колхоз урып җыюга төшкәнче, иртә өлгергән арпа колхозчыларның караңгы келәтләренә кирип урнашкан иде инде. Урак өстендә икенче секретарь каенлыга көн аралаш диярлек килеп, сугылган ашлыкны себреп диярлек дәүләткә тапшыртып йөрде. Әмма Саматның күңеле тыныч иде. Авыл кешесе кулына кергәнне авызына кабу юлын таба. Күпләрнең ярма ярдыру, ын тарттыру өчен кул тегермәне бар. Төн йокысын йокламаса йокламый, әмма ризыгын эшкәртү әмәлен белә авыл кешесе. Гаиләдә үзенә карата җылылыкның кими баруы Саматны нык борчый. Саймәне аңлап җиткерә алмый. Узган төн аны аеруча аптырашта калдырды. Таң алдыннан матур төш күреп, җаны тәне белән сөйләсе килеп уянды ул. Һәм күңеле тулы наз белән Саймәсе янына ашыкты. Ул да йокламый икән. Йокы аралаш имчәк сурып яткан кызын читкәрәк алып кую нияте белән балага үрелгән генә иде. Я Хода! Шул вакыт залдан төшкән зәгыйф ут яктысында хатынының үтә кырыс күз карашы кадалды аңа. Күрмисеңмени? Бала имезән бит. Бар, утыңны сүндер дә урыныңа чыгып ят. Безне борчыма. Әйтерсең, Саматның битенә бызлы салкын су сиптеләр. Бөтен тәне калтыранып китте. Шулай да сабыр булырга тырышып, карават читенә хатыны кырыена килеп утырды. Былай яшәп булмый бит инде, Саймә. Мин яшь, тап-таза ир кеше. Эшемдәге һәр чак башымны төеп торган борчу мәшәкатьләрдән бераз арынырга, тынычланырга дип өемә ашыгам. Ә синең бөтен гамең көне-төне шул балада гына. Аны да гадәтсезлеккә өйрәтеп бетердең. Үзең дә йокы күрмисең. Мин бу йортта бөтенләй артык кешегә әйләнеп беттем бугай. Сүз әйтер хәл юк. Күз яшыңны агызырга тотынасың. Ни булды сиңа? Бала дидең, балабыз бар. Бер-беребезне иркәләп кенә яшәрлек бит юк исә. Нүҗәли син шушы яшеңнән бөтенләй сүңдең. Миңа хәзерге вакытта баладан кала берни кирәкми. Шушы баланы исән имин үстерә алсам шул җиткән. Әгәр баласыз калсам яши алмам, үләрмен кебек диде дә, Саймә иренең күкрәгенә башын салып елап җибәрде. Ярый, тынычлан. Бу нормальный хәл түгел. Казан врачларына күренергә кирәктер сиңа. Уйларына бирелеп, ул конференцияга баруын да оныткан иде. Тәмам үз иркенә куелып барган атның кинәт туктап калуы гына аны уятып җибәргәндәй итте. Кай җиргә җиттек соң әле без? Акбәкәл, нәкъ шушы төштә Фәридә белән очрашуы исенә төште. Нигә? Бөтенләй истә оста югында Фәридә. Конференция Самат өчен көткәннән артыграк җайлы узды. Беренче секретарь отчет докладында, бәхетенә аны һаман Казанга алмаганнар иде әле, Саматның фамилиясын еш кабатламаса да, колхоз исеме белән аларның уңышлы якларын ышандыргыч итеп тасвирлады. Фәкать өлкә конференциясына делегатлыкка кандидатурасын караганда гына икенченең аның партвзыскание бар бит, строгий выговор дигән сүзе залны тын калдырды. Кайсыдыр аны конференцияга кадәр үк снимать итәргә кирәк иде дип тәкъдим итте. Шуны гына көткәндәй беренче секретарь дөрес фикер иптәшләр дип хуплап куйды. Саматның муйнындагы илмәк җайлы гына алынды. Конференция тәмамлангач, Саматның беренче мәртәбә өенә кайтасы килмәде. Гәрчә күңеле тулы шатлыклы хәбәрләр булса да. Ул бәйдәге ак бәкәле янына борылды. Атның ялларыннан назлап торган Фәридәне күргәч аптырап калды. Үз күзләренә үзе ышанмыйча. Фәридә, әллә син инде? Каян килеп чыктың? Нишләп торасың монда дип сорады.
Отчет белән килгән ием. Ак бәкәлне күрдем дә, авыл башына хәтлегенә булса да утыртып алып кайтыр әле дип, сине көтәм менә. Әйдә, утыр дип, Самат Фәридәгә сынаулы караш ташлады. Аннары соклануын яшермичә, Субханалла, иргә чыгу, бала табу сине тагы да чибәрләткән дип истәде. Кирфегеңнән гөлләр тамады имме? Фәридә кумач күк кызарды. Син минем иң жүләр чагым хатасын гафу итә алмадың. Саимәне миннән өстен күрдең. Как же? Ул бит югары белемле укытучы, моңлы итеп җырлый. Мин, шулай гына булсам да, иремә чит кеше баласын алып кайтып тоттырмадым. Туктале, Фәридә. Әллә нинди гайбәткә ышанып, ничегәле бу сүзне әйтә аласың? Кеше сүзе кеше үтерер диләр. Әллә инде Саимәне хурлау өчен генә тырышасыңмы? Башыма тай типмәгән. Авылда сүз таралгач, Шакир абыйларга үзем бардым. Үзем карадым ул баланы. Күзләре, чәчләре, тән төсе нәкъ синеке. Бишектәге бала бишкә төрләнә диләр. Үсә, гел үзең төсле булыр әле, менә күрерсең. Иң хикмәте шунда, бер сөйим әле дип, баланы кулыма алдым да, битләреннән, маңгайларыннан үбә башладым. Һәм егылып китә яздым. Башыннан синең исең аңкып тора бит. Зиһеннәрем чуалып китте. Әле менә хәзер дә үзеңә сиздерми генә чәчләреңнән иснәп алдым. Икмәктер менә. Икегездә бер үк ис. Нүҗәле шул баланы бер барып карамадың? Югыйсә, авылда чыккан сүзләрне ишетми калмагансыңдыр. Мин бит Саимәгә әйттем бу турыда. Зәйтүнә апаның кызлары, конечно, бик матурлар. Сездәгесе дә шундый матур булса, Саимәң юләр баш матурлыкка алданадыр. Ул бит аны бер кая алып чыкмый. Декреты беткәч, эшкә дә чыкмады. Химия укытырга яңа кеше алдылар. Ул баланы гомер буе кешедән яшереп асрый алмассыз бит инде. Эх, Самат, нишләдең син? Ярый, Фәридә, бу турыда сүз куертмыйк. Берәрсе гүзәл хакында сүз кузгатса, аның ачуы килә иде. Ул ачуын басарга теләгәндәй, атын чыбыркылап куа башлады. Кумачы әле шул атыңны, үз көенә генә кайтсын. Әйтәсе сүзләремне әйтеп битерим. Тагын кайчан күрәм мин сине? Бүгенге очрашуны көтеп күпме хыялландым мин. Син дә мине яраттың бит, Самат. Арага Саимә кергән булса, без барыбер бергә булыр идек. Сизә күңелем. Эшең әйбәт барса да, үзеңне еш мактасалар да, чын бәхетең юк бит синең. Юк бит дип, Фәридә Саматның күзләренә туры карап, аркасыннан йомшак кына сөеп алды. Самат як-ягына күз төшерде дә, атны туктатты. Фәридә, син бу төшне хәтерлисеңме? Әйе, Самат, мине иң бәхетле дә, иң бәхетсез дә иткән җир бит бу. Моннан үткән сайын йөрәгем җәрәхәте гел тирәнәягенә бара. Әнә теге куаклык безнең иң сихри урыныбызга әйләнгән ие. Авыр, бик авыр миңа моннан үтүләре. Үткән сайын яшь аралаш бер җырның сүзләрен кабатлап үтәм. Тарта күңел һаман, тарта сиңа табан. Авыр миңа ялгыз чакларда, сөенечкә дисәм, көенечкә икән, очрашулар шушы якларда. Әйдә, Фәридә, миндә тәмле күчтәнәчләр бар. Гамсыз яшьлек минутларын искә алып, беразга гына булса да борылый әле шул серле куаклыгыбызга дип, Самат атны бираук башлады. Тик Фәридә аның кулындагы дилбегәне тартып: "Юк инде, Самат", диде. "Әйдә, балаларыңны ал да, китик икәү дөнья читенә дисәң икән, ике дә уйлап тормыйм. Булай юк, җаным. Миннән аны көтмә. Иремә хыянәт итә алмам. Бер кайчанда. Рәхмәт. Гафу ит, Фәридә. Монда үзем генә булса да тукташтыргалармын әле." Калган юлны, сүзне яңартмыйча, тын гына уздылар. Акбәкәл инде әйтеләсә әйтелде, кызуласам да ярыйдыр дигәндәй, юырта башлады. Шулай бер көнне Самат фермадан уйланып кына кайтып килә иде. Кинәт Шакирлар капка төбендә басып торган бер кыз балага күзе төште. Һәм сискәнеп китте. Туктале. Бу сабый безнең гүзәлгә охшаган түгелме соң? Тиз генә атын туктатып, балага таба атлады. Ачык капка аркылы җәһәт кенә ишек алдына күз төшереп алды. Самат кызына дигән конфетны кесәсеннән алып
балага сузды. Ни атлы син, матурым? Исемең ничек? Пәния. Әтиеңнең исемен беләсеңме? Беләм, Сакир. Әниеңнең исеме ничек? Зәйтүнә. Сеңлең дә бардыр әле синең, аның исеме ничек? Әния. Субханалла, син зур үскән бик гүзәл кыз икәнсең ич, дип, сөйләнә-сөйләнә баланы күзәтте Самат. Гаҗәп, Фәния белән гүзәл арасындагы охшашлыклар күзгә бәреп тора икән ләбаса. Икесендә дә түп-түгәрәк йөз, сап-сары чәч, сөрмәле зәп-зәңгәр күзләр, төс аяклар. Гүзәленә «Я Хода, кайлардан килгән шушы кадәр матурлык» дип сокланып туя алмаган чакларын күз алдына китерде. Чыннан да балаларны бутаганнар икән дигән уй җанын телгәләп үтте. Инде Анияне күрәсе килү теләге аны ихтыярсыз итте. Кирелергә чыгып килгән Зәйтүнә Саматны күреп каушап калды. Шулай да үзен тиз генә кулга алып: «Эй, исәнме, Самат? Нигә капка төбендә генә торасың? Әйдә өйгә керик», дип кунакны үзләренә чакырды. «Рәхмәт, Зәйтүнә апа. Ни хәлләрегез бар? Менә Фәния белән гәпләштек әле. Шуннан Анияне дә күрәсем килеп китте. Таза саумы, үсәме?» «Аллага шөкер, бик әйбәт, таза сау, матур гына үсеп килә. Ап-ачык итеп сөйләшә. Апаларыннан әкиятләр укыта. Ишеткәннәрен түкми-чәчми сөйли ала. Рәхмәт төшкере, Саимә аңа китаплар биргән иде. Шул китапларны укысаң, аңа бүтән бер ни дә кирәкми. Шигырьләрне дә ятларга маташа. Хәтта бер көнне «Что такой беспокой?» кияү чыкмый кызларга. Менә хәзер тәпән алдым, карт кызларны тызларга дип җырлап та шаккаттырды әле ул. Шакирның көлеп эче катты. Кызлар да пырых-пырых килделәр. Олылары ирәткән җүнсезләр. Ирәткәч, матуррак җыру тапмадыгызмыни дигән идем. Матур җырдан алай көлмәс идегез әле. Әтинең күптәннән булай эче катып көлгәне юк ие, дип, тагы шыркылдап көлделәр. Шаккаттыргыч бала булды ул. Бер генә ягы белән дә безгә охшамаган диярсең. Зәйтүнә соңгы сүзләренә аерата басым ясады. Самат та моны яхшы аңлады. Шакир абый ул балага әле дә кырын карыймы? Электәге кебек тавыш чыгармыймы? Юк, Самат, Алланың биргәненә шөкер, бик тыныч йөри. Солгалавы да күзгә күренеп кимеде. Аниягә дә үзгәрде. Хәтта еш кына карчык, бу бала безнең нәселдә бер дигән укымышлы зур кеше булыр әле дип әйткәли башлады. Тик менә Әхтәмем белән Фәниям бик көнче. Шакир аз гына Анияне сөя башласа, шунда ук килеп җитәләр дә икесенең арасына керәләр. Ания үтә сизгер. Алар килүгә читкә тайпыла. Эй, ул баланың зирәклеген сөйләп бетерә торганда түгел. Бу сүзләрдән соң Саматның күзләрендәге моңсулыкны Зәйтүнә йөрәге белән тойды. Һәм тирән сулап: «Эй, язмыш, язмыш», дип куйды. «Зәйтүнә апа, сез Ания белән бездә булгансыз икән. Безнең гүзәлне күргәч...» Яшерен батырын түгел Самат. Кем әйтмешли, гүзәл суйган да каплаган Фәниям. Кашларының уртадан бераз сынып торуына кадәр безнеке. Сез моны Саимәгә әйттегезме соң? Бәреп әйтмәсәм дә, аңларлык итеп сиздердем инде. Ләкин Саимәне үзең беләсең, алай гына ышандырып булмый. Әйе, анысы бар. Әгәр гүзәлне Шакир абыегыз күрсәме, билләһи газим тәгәрәп китәчәк. Фәнияне айрата каты ярата. Әниемә охшаган, әнием истәлеге итеп, Ходай биргән бүләк ул миңа дип сөя. Балалар үсеп җиткәнче төзәтергә кирәк безгә бу хатаны, Самат. Менә шуны сабыр гына аңлатырга тырыштым Саимәгә. Гүзәлне Фәния белән чагыштырып карарга куштым. Кая ул? Гүзәлне кочаклап, еларга ук тотынды. Алыштыру турында сүз дә булырга мөмкин түгел ди. Бирегез безгә Анияне. Икесен дә тәрбияләп үстерәчәкмен ди. Гүзәлдән айрылу миңа үлем белән бер ди. Куллары ук калтырый башлады. Сездә булганымны Шакир да белә. Тик аңа гүзәлнең таш Фәния төсле булуын әйтмәдем әле. Ник кенә бардым да, ник кенә күрдем икән дип тә уйладым. Кызганам мин аны. Ни кадәр тәрбиядә булмасын, нинди генә затлы киемнәр кимәсен. Ялгыз ул бала. Куркып капканың теге ягына да чыгармый бит аны Саимә. Кыргый булып үсә балакай.
Ания уенчыклары яна бара башлагач, бүрегә караган кебек карады. Үзем гаепле шул, үзем. Күрәчәкне күрми, гүргә кирип булмый дигәндәй, күрәчәк булгандыр инде нишлисең. Бүлнистә ятканда бер әйләнеп тә карамадым бит шул балага. Ул якка карасам да, сихерләнгән кеше шикелле Саимәнең бәхетле йөзенә сокланудан ары уза алмадым. Ярар, Зәйтүн апа, без былай килешик. Әлегә бу сөйләшү ике арада гына кала күрсен. Сез берәр көнне Ания белән Фәнияне алып, безгә килерсез. Кайчанрак икәнен үзем хәбәр итәрмен. Әгәр син иртәгә кичкен рәттән соң үзең безгә сугылсаң, лучшырак булыр, Самат. Шакир абыеңның да сиңа сөйләр сүзләре бар. Анияне дә иркенләп карарсың, сөйләштерерсең. Үскән саен сиңа ошый бара. Самат Фәнияне күрүенә, Зәйтүнә белән иркенләп сөйләшүенә канәгать иде. Аның уйлары Саимәсе тирәсендә чуалды. Бала тапкач бик үзгәрде Саимә. Үз сүзлеләнде. Һич кем фикеренә кулак салмый, кызларының алышынырга мөмкин икәнлегенә ышанырга теләми. Анияне дә күргән бит инде. Нидән курка ул? Табибларның бүтән балага уза алмаячаксың дигән сүзләре нервларын әкрен-әкрен кимрәме? Күңеле берәр афәт сизәме? Әллә гүзәлнең табигатьтә сирәк очрый торган гүзәллегеннән сихерләндеме? Икенче көнне Саматның күңеле көр иде. Район үзәгенә барганда юл буе Шакирлар турында уйланды. Җилышта утырганда да онытылып киткәләде. Сөенечле хәл көтүдән җан рәхәтлеге кичерү иде ахры. Кибеттән әнисенә һәм Зәйтүнәгә бик матур кәшемир яулык, Саимәгә капрон уйык, балаларга шоколадлар һәм башка тәм-том алды. Көндезен ошарга кайткач, өйдәгеләрне куандырып, бүләк күчтәнәчләрен өләште. Зәйтүнәгә дигәннәрен портфеленнән чыгармады. Кичкә ашка көтеп тормаска кушты. Бераз тоткарланачагын әйтте. Самат кичкен рәттән соң аргы яклап кына Шакирларга китте. Зәйтүнә аны башта барлык балалары белән таныштырды. Чыннан да, Аниядән калганнары сары чәчлеләр, зәңгәр күзлеләр. Арада иң чибәре Фәния икән. Ә малайлар кыяфәтләре белән әтиләренә охшаганнар. Зәйтүнә Ания белән Фәнияне генә үз яннарында калдырып, башкаларын каядыр озатты. Кунак килгәч, монсыз ярамас дип, Шакир өстәлгә бер ярты чыгарып куйды. Шакир абый, әйдә бүген яртысыз гына сөйләшик әле. Зәйтүн апа, сезнең миңа сөйләр сүзләрегез дә күп дигән иде дип, Самат аракыны читкәрәк итеп куйды. Зәйтүнә дә сүзгә кушылды. Башта чәй эчеп алыйк дим. Бәрәңге пәрәмәче пешергән идем. Тәмле булгандырмы инде? Утырыштылар. Самат кызларга шоколадларын, Зәйтүнәгә бүләк яулыгын бирде. Ә үзенең күңеле гел Аниядә. Бу җылы караштан Ания кыюланды, елмаеп Саматның каршына ук килеп басты. Пиджак кесәсенә кыстырган ручкасын тотып карады. Фәния гадәтенчә сеңлесен читкә төрткәләп, ручканы үзе алмакчы булды. Ания барысын да шаккаттырып: "Әнә әтигә бар, ул сине ярата. Тимә абыйның ручкасына" дип, Фәнияне бар көченә этә башлады. "Кил, кызым Фәния, кил үземә" дип, Шакираны үз алдына утыртты. Матур иреннәрен биреп, Фәния еларга җитеште. "Әти, миңа да луска киләк." Самат Аниядән күзен алмыйча, сораулар бирә-бирә аны сөйләштерә башлады. Баланың ачык, матур сөйләменнән хайран калып, аңарда үзенә охшаш якларны табып, кайчак сүзсез дә утырды ул. Чәчләренең дулкынланып торуы, маңгайының уң ягына бөдрәләнеп төшүе, күзләренең төсе, бармакларының озынлыгы барысы да Саматныкы. Әнисе Саматка бармаклары озын булган кешеләр музыкант була. Синнән берәр музыкант чыкмагае әле ди торган иде. Аниягә карап, исе китеп утырган Самат Зәйтүнәдән сорап куйды. "Зәйтүн апа, уятрак булса да сорыйм әле, тик ачулана күрмә. Аның йомшак җирендә ясмык хәтлерәк миңе юкмы?" Зәйтүнә югалган бик кадерле әйберен озак эзләгәннән соң кинәт кенә тапкандай, кабаланып: "Яхда,
уң як күт битендә бик матур миңе бар. Әллә синдә дә бармы дип, гаҗәпләнеп сорау бирде. Бар шул, бар Зәйтүнә апа, дип көлеп җибәрде Самат һәм Анияне кочаклап алып алдына утыртты. Менә шул вакытта бөтен тәне буйлап рәхәт бер дулкын узганын тойды. Тын калдылар. Тынлыкны Шакир бозды. Я Самат, нишлибез инде? Ярый, сез Зәйтүнә белән барысын аңлаштыгыз. Балаларны күрдегез. Кайчан миңа гүзәлне күрсәтәсез? Ул кем төсле? Самат белән Зәйтүнә тиз-тиз генә бер-берсенә карап алдылар. Әмма алар бер карарга килгәнче моңарчы тын гына барында тыңлап утырган Ания. Әти, гүзәл ул Фәния төсле усал, уенчыкларын миңа бирми дип әйтеп салмасынмы? Әйе, Шакир абый. Гүзәл Фәниянең дәвамы. Әйтерсеңлә алар игезәкләр, диде Самат. Эх, җәмәгать, ул бит миңа әнием төсе итеп Худайдан җибәрелгән тагын бер бүләк булган. Юкка гына йөрәгем ярсымаган икән. Анамның вафаты алдыннан теләген Худай ишетеп, кабул иткән булып чыга түгелмесең? Эй, карчык, гүзәлне күреп кайткач та теш араңнан да чыгармадың бит. Булай булгач, Самат, әни турында сөйләмичә ярамас инде. Шакир өстәлдә торган аракыны бер йотып куйды да сөйли башлады. Минем әни авылда гына түгел, бөтен тирә-юньдә дан тоткан иң матур кыз булган. Әнинең әнисе минем әби инде, шибәрләрнең шибәре саналган. Әйе, матурдан матур туган. Әби бик яшьли ятим калган. 11 яшьләрендә аны туганнары Казанда яшәүче бер гаиләгә асрамага биргәннәр. Ә бабай буласы кеше яшьтән үк 40 тартмачы сәүдәгәр булган. Авылга сирәк кайтып йөргән. Төрле җирләрдә йөреп сәүдә иткән. Әбигә 16 яшь тулыр-тулмас чагында язмыш аны бабай белән очраштырган. Беренче күрүндә үк бабай үлеп гашыйк булган. Әби дә яраткан күрәсең. Күп тә үтми иләнешеп тә куйганнар булар. Берничә ел Казанда яшәгәннәр, балалары булмаган. Революциyaдан соң авылга кайтканнар. Әти-әниләре аларны куанып каршы алган. Киленне дә бик ошатканнар. Авыл кешеләре генә Габдел Кадир марҗа алып кайткан дип авыз чайкап алган. Чөнки әби сапсары чәчле, сөрмәле җете зәңгәр күзле, аппак тәнле сылу булган. Өстәвенә кигән киемнәре дә кофта-юфка икән. Аны бителек марҗалар гына кигән. Авылның бөтен иратлары бабайны тәмам аптыратып бетергән. Шибәркәйне күрер өчен юк-бар йомыш табып, туры өйләренә килү дисеңме? Очраткан бер җирдә бабайны сөйләштерү дисеңме? Хәтта кайберәүләре бабайны андый гүзәлләр бер ир хатыны гына була алмыйлар. Курыкмыйсыңмы? Көнләшмисеңме? Ничава, бәлки безгә дә өлеш чыгар әле дип шимиткәләп тә ала икән. Бабай андыйларның берсенә шундый итеп кундырган ди. Теге бәндәнең алгы тешләре казнасы белән кубып чыккан. Шуннан соң гына сүзләр тынган. Озакламый әби нәкъ үзе кебек үк бер кыз бала тапкан. Ул минем әни булган. Аңа Биби Гайшә дип исем кушканнар. Тора-бара аны Матур Гайшә дип кенә йөртә башлаганнар. Менә каян килә ул безгә сары чәчле, зәңгәр күзле матур балалар. Мактанып әйтүем түгел, Самат, үзең күреп торасың. Әби белән әнинең хәер дугалары алар, Алланың рәхмәте төшкерләре. Шакир бераз тын торганнан соң хикәятен булай тәмамлады. Әни белән әти әйбәт яшәделәр. Тик әнинең гомере кыска булды. Миңа 16 яшь тулган көнне кинәт кенә үлеп китте. Үләр алдыннан әтигә, үзеңә бер кыз табып бирермен дигән идем. Вәгъдәмне үти алмадым инде. Кичер мине, атасы. Миңа охшаган кызларны менә улым Шакир алып кайтыр. Баланың баласы балдан татлы була ди. Син аларны миннән дә ныграк яратырсың дигән иде. Әмма әтигә аныкларны күрергә насыйп булмады. Әни вафатыннан соң бик бетереште. Кайберәүләр, Әхмәт Вәли, сиңа өйләнергә кирәк, булай үзеңне үзең ашап йөрмә дип карасалар да, әти андыйларга минем Гайшәмне алыштыра алырлык җан әле дөньяга килмәгән дип кырыгына җавап бирә иде. Һәр көн әни кабренә барып, җылый-җылый белгән дугаларын укыды. Кайчакларда мине дә яртә иде.
Әміне әнинең қырығы тулған көнне иртүк тұрып юынды, қырынды, чистарынды. Әни ярата торган зәңгәр күлмәген алып киде һәм зиратка үзе генә китте. Минем дә барасы килгәнне белгәч, юк улым, үзем генә барыйм әле. Әниеңнең үзенә генә әйтәсе сүзләрем бар. Коръән укып, ашын уздыргач, икәү бергәләп барырбыз диде. Шул вакытта әтинең яше мөлдерәп торган, ачы хәсрәтле күзләрен гомремдә дә онытасым юк. Коръән уку сәгате җитте. Чакырылган кешеләр дә җыелып бетте. Әти юк та юк. Мине зиратка йөгерттеләр. Барып җитсәм, әти әнинең каберен кочаклап, йөз түбән яткан. Йоклап киткән ахыры дип төрткәләп карыйм дәшми. Йөрәгем жу итеп китте. Кулыннан тотып торгызыйм дисәм, кулы быздай салкын. Өнсез калдым. Аркасына әйләндереп салдым. Үзем калтырыйм. Әти бәгырем. Эй, бичара җан. Фани дөнья белән бәхилләшеп, әни янына ашыккан. Үзәкләре үзелеп сагынуына артык түзә алмаган күрәсең. Әнинең кырыгыннан соң әтинең җиназасы бөтен авыл халкын тетрәндерде. Хәтта икенче көнне үк матур Гайшә белән Әхмәт Вәли бәйтен чыгардылар. Барысын да хәтерләп битермим. Исемдә калганнарын әйтим әле. Гаеп итмә, Самат. Бисмиллаһи вә биллаһи. Җитте Корбан гаете. Без әйтик, сез тыңлагыз матур Гайшә бәйтен. Ходай миңа матурлыкны ниләргә бирде икән? Гомрем нигә кыска булды? Кем күзе тиде икән? Газраил килде каршыма, җаннарыңны алыйм дип. Шушы зифа буйларыңны җир куйнына салыйм дип. Хәлем бетә барган сайын сабырлыклар сорадым. Нинди гынахларым өчен җир асларына салдың? Бик күңелсез монда миңа, синсез Әхмәт Вәлием. Хәлдә ярый яннарымда газиз туган әнием. Шакир улым, кызың туса, миңа охшатып сөярсең. Сөйгән сайын әнкәемә дуга булсын диярсең. Бердән берем сиңа телим, күп булсын балаларың, матур булсыннар дип әйтмим. Бирсәңче саулыкларын. Әтиең дә мине сагынып тилмерә бит көн сайын. Ахры алырмын яныма, гафу ит балакаем. Шакир сөйләп бетергәч, бераз сүзсез тордылар. Зәйтүнә елады да елады. Гәрчә бу үтә моңсу хикәятне беренче генә тыңлау булмаса да. Вакыты белән Саматның да күңеле тулып, күз яшьләрен көчкә тыеп торды. Аниянең алдына сеңеп бетеп, селкенмичә дә тыңлауына исе китте аның. Әфәния читтә курчак уйнап утырды. Самат ихтыярсыз: "Менә сиңа ат караучы Шакир. Әби бабасының, әти әнисенең тарихларын ничек яхшы белә. Ә ничек матур итеп сөйли тагын. Зәйтүнә апа да тикмәгә генә көнләшмидер. Матур кешеләр, матур гаилә бу. Кешеләрне аз беләбез шул әле" дип уйлап куйды. Зәйтүнәнең "Безнең Шакир сөйләсә, артистларың бер читтә торсын" дип сүз башлауыннан Самат уянып киткәндәй булды. "Ну, Шакир абый, таң калдырдың син мине. Мин бит сине бөтенләй белмәгәнмен икән. Әйтәм аны, Зәйтүнә апаның бик сөйләттерәсе килгән иде. Бу романнарны тыңлаганнан соң берәр рюмка җибәрми дә булмас, пожалуй. Рәхмәт, Шакир абый. Күп нәрсә аңлашылды. Бу тарихларны ни өчен сөйләгәнегез дә тәмам барып җитте. Тиздән без бу хатаны төзәтә алырбыз дип уйлыйм. Тик бүген иртәгә генә булмас. Кичә минем әни килде бит әле. Эй, әйтергә онытып торам икән" дип кушылды Шакир. "Кичә ашлык ташучылар ат туарганда әниең турында кызык итеп сөйләделәр. Булар янына бер хатын туктаган да, каенлыга утыртып алып кайтуларын сораган. Рәнҗетмәм, хакын түләрмен дигән. Тегеләр риза булган. Кайтканда юлчы хатын сораштыра икән. Председателегез ниндирәк кеше, эчмиме, сүгенмиме, хатыннар белән гүләйт итмиме, гаиләсе белән ничек яши, фәлән дә фәсмәтән. Юк апа дигәннәр булары. Безнең хуҗа әйбәт кеше. Без аны яратабыз. Ул башта бездә агроном булып эшләгән иде. Аннары председатель итеп сайлап куйдык. Тик менә авылыбыз кызына өйләнми бераз ялгышты бугай егетебез. Ник алай дисез дигән юлчы хатын. Казан кызына өйләнде бит.
Хатыны бик иркә бугай, укытуын да ташлады, өенә бикләнеп ята. Бала тапкач, бигрәк йомыкыйланды. Үзләренә кешеләр кергәнне дә өнәми диләр. Бәбиен котларга килүчеләрне дә кертмәгән диләр. Авылдан өйләнгән булса, кадерле кияү булып, әби тәрбиясе күреп яшәр иде. Ә хәзер ни әбисе, ни әнисе. Эше дә авыр. Тәрбия дә җитми бугай председателебезгә. Шактый таушала төште дигәннәр. Председатель турында бик күп мәгълүмат алгач кына, юлчы хатын үзенең кемлеген әйткән. Бар да ах иткән. Безнең әнидән булыр, диде Самат һәм рәхәтләнеп көлде. Анияны кочаклап, үбеп алдыннан төшерде дә, китәргә кирәклеген әйтте. Ания Зәйтүнә янына килеп, аның колагына: "Әни, матур абый тагын киләме?" дип пышылдады. "Килер, килер кызым." Сабыйның матур абый дигән сүзе Саматның үзәген үзгәндә итте. "Сиңа нәрсә алып килимсең, кызым?" дип әйткәнен сизми дә калды. Ания Самат кесәсендәге ручкага карап: "Ручка, әкиятләр", диде. Самат кесәсендәге ручканы алып кызга бирде һәм баланы кулларына күтәреп бер үпте дә, күзләренә тыгылган яшьләрен күрсәтмәскә тырышып, китәргә ашыкты. Соймә үз хәлен үзе дә аңламый башлады. Баласын урлап китәрләр кебек тоелып, йокыдан кыты очып уянгалый. Төннәрен рәтләп йоклый алмаганлыктан, көндез кәефсезләнә, юкка да бик тиз ярсый. Ә кайчак бер сәбәпсез кычкырып елап җибәрә. Ниһаять, ире озак үгетли торгач, Соймә профессорга күренергә ризалашты. Гүзәлне әлбәттә әнисе үзеннән калдырмады. Профессор ханым аларны бераз шелтәләп, әмма ачык чырай белән каршы алды. "Мин инде бәби булгач кирәгем бетте ахыры" дип уйлаган идем. "Теләгегезгә ирешүгә бик шатмын, бәхетле бала булсын." "Я, ни хәлләрегез бар?" дип сүз башлауга, Соймә тыйыла алмыйча еларга тотынды. Самат баланы алып, кабинеттан чыгып китү җаен карады. Соймәне озак көттеләр алар. Бүлмәгә ак халатлы бер ханым кирип китте. Гүзәл борчыла башлагач, әллә урамга чыгып торыйк микән дип кенә торганда, аларны кабинетка чакырдылар. Хатынының елаудан шишенеп беткән йөзен күрүгә, Самат сискәнеп китте. Ни әйтергә белми каушап калды. "Тынычланыгыз. Олай чамасыз борчылырлык нәрсә юк. Баладан соң кайбер аналарда була торган депрессия сезнең хатыныгызны да шитләтеп үтмәгән." Соймә ханымның күңленә курку уялаган. Аны әнә шул эзәрлекли дә инде. Мания преследование. Вакытында дәваланганда ул куркыныч чир түгел. Тик бераз соңаргансыз. Хәзер аны хастаханәдә бер ай ярым тирәсе дәваларга кирәк булачак. Иртәгедән дә калмагыз. Соң булса да уң булсын дигәндәй, хәзер бөтен көчне туплап, түземлек, сабырлык белән дәвалануына ярдәм итәчәк. Бу минем киңәшем генә түгел. Бик тәҗрибәле психиатрыбыз да нәкъ шушы фикердә дип кабинетка соңыннан кергән ханымга күрсәтте профессор. "Менә сезгә юллама, уңышлар телим үзегезгә." "Кайсы хастаханәгә?" дип сорап куйды Самат. "Бу авыруны фәкать шунда гына дәвалыйлар", диде профессор. Табибның шунда дигәне психик авырулар дәваланучы хастаханәне аңлата иде. Бу җаваптан Самат хәтта агарынып китте. Әмма нишләсен? Башка чара юклыгын аңлап, үзен кулга алырга тырышты. Ә Соймә, яңадан бәреп чыккан күз яшьләрен күрсәтмәс өчен, кызын ашыга-ашыга кочагына алып, сүзсез генә ишеккә юнәлде. Саматка авыру тизрәк сәламәтләнсен өчен, аның иң зур ярдәмчесе булырга тиешлеген аңлаттылар. Соймә куйнында йоклап киткән баладан күзен алмыйча Саматны көтте. Аның йөрәген төрле авыр уйлар яшен кылычларыдай тураклый кебек. Үзен хастаханәдә ятарлык авыруга санамаганлыктан, докторның хәбәре күкрәгенә тау аугандай авыр тәэсир итте аңа. Шулай да ул Самат профессор яныннан чыкканда бер карарга килгән иде инде. Ире күренүгә, "Безнең монда әни ягыннан ерак кардәш тиешле апабыз бар. Ул хәзер пенсияда. Шуларга барый әле. Гүзәлне карап торырга риза булыр дип уйлыйм", диде. Әни янында калдырсак, яхшырак булыр бит. Сиңа да илтергә тәмле әйберләр пешереп торыр иде. Чит кешедә торуга караганда, үзе безнең өйдә гүзәлгә дә әйбәтрәк инде.
Юк, баланы авылда калдырмаячакмын дип кырт кисте Сойме. Самат аның теләгенә каршы килә алмады. Хастаханәгә ятудан баш тарта башлар дип курыкты. Хастаханәдә дәвалану озаккарак сузылса да, Сойме аннан сәламәтләнеп, күтәренке күңел белән кайтты. Төскә биткә дә тулыланып, шибәрләнеп китте. Саматның 2 айга якын Казан белән авыл арасында чабулары бушка китмәде. Гүзәлне алып калган Бибинур апалары да, гәрчә якын ук туган булмаса да, бу яшь гаилә өчен бөтенесен эшләде. Самат аңа мең рәхмәтләр уку өстенә күчтәнәчләрне мулдан ташыды. Сойме белән бергә ятучы хатыннар булса да булыр икән шул кадәр түземле, игътибарлы ир. Бигрәкләр дә бәхетле икәнсең дип мактадылар. Буларның барысы да Сойме өчен зур шифада булды. Сабыр төбе сары алтын дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Хастаханәдән соң өйдә узган беренче төннең ләззәтен һәр икесе тигез татыды. Бер-берсенә карап та, иркәләшеп тә, сөйләшеп тә туймадылар. Беренче мәртәбә кавышкан чактагыча иң бәхетле төннәрнең кабатлануы иде бу. Фәкать таң алдыннан гына бер җан, бер тән булып дигәндәй изрәп йоклап киттеләр. Тик бер-берләренә артык сусауданмы, мәхәббәтебез озын гомерле булса иде дип теләргә оныттылар инде әллә. Берничә көннән соң Самат: "Соймәм, әгәр без озакка сузмыйча, Зәйтүнә апаны 2 кечкенә кызы белән үзебезгә чәйгә чакырсак, ничек уйлыйсың?" дип сүз башлады. Бу хакта Сойме дә уйланып йөргән ахыры. Иренең сүзен күтәреп алды. "Әйе, күрәчәктән качып булмастыр. Аллага тапшырып чакырыйк. 3 почмак пешерермен. Табын янында бергә сөйләшкәндә, бәлки, акыллырак фикерләр туар." Кунаклар әйтелгән вакытка килеп җиттеләр. Бу очрашуны алар да көткән иде. Ишектән керә-керешкә Сойме Зәйтүнәгә карап сыклануын, бераз гаҗәпкә дә калуын яшереп тормады. "Субханалла, Зәйтүнә апабыз тагын тулып килә түгелмесең? Кайчангарак көтәсез?" "Берәр атнадан Аллага тапшырасы булыр дип торабыз", диде Зәйтүнә. "Сау-сәламәт, бәхетле бала бирсен Ходай. Әйдәгез, түргә узыгыз. Хәзер чәй әзерлим" дия, өстәлгә ашъяулык җәйгән арада, Сойме Аниягә карап алды. Ания исә: "Менә апа, син биргән матур күлмәкне кидем. Гүзәлгә конфет алып килдем" дип, бүлмә ишегеннән кыюсыз гына карап торган Гүзәл янына килде. Хуҗабикә үзе янына Зәйтүнәне, каршысына Анияне, аның янәшәсенә Гүзәл белән Фәнияне утыртты. Балаларның күзләре өстәл уртасындагы тәмле, хуш исләреннән авыз суларын китерерлек кайнар эчпочмакларда иде. "Әйдәгез, кунаклар, җитешегез әле" дип, Сойме балалар алдындагы тәлинкәләргә эчпочмаклар салып чыкты. Кызлар кыстатып тормады. Эрә-эрә тәмләп ашый да башладылар. Бу вакытта Сойменең сынаулы карашы Гүзәл белән Фәниядә иде. "Я Хода, никадәр охшашлык. Игезәкләр генә шулай буладыр. Буларның бер ата-ана балалары икәнлеген чамалау өчен менә шушылай янәшә утыртып, бер карау да җитәле баса. Ания, ул бөтенләй аерылып тора." Сойме үз нәтиҗәсеннән каушап булса кирәк, авызындагы ризыгын йота алмый азапланды. Кухняга чыгып китәргә мәҗбүр булды. Йөрәгенә килеп терәлгән кайнар дулкын йөзенә чыккан иде. Битен салкын су белән юып алды. Ашап эчеп бетергәч, ул Гүзәлгә: "Әйдә кызым, хәзер кунак кызларыңа уенчыкларыңны, китапларыңны күрсәтик" дип, аларны икенче бүлмәгә чакырды. Үзе дә беразга алар янында калды. Гүзәлнең теле бик авырдан ачылды. Фәния дә инде 6 яше тулып килүгә карамастан сакау сөйләшә икән. Ания барлык хәрефләрне белә, иҗекләп укып китәргә маташа, соннарны таный. Төс бит ягыннан Саматка охшаш чалымнары да бар кебек. Әнә бит, тезелеп киткән вак-вак тешләренә кадәр Саматныкы. Көлгәндә Саматның да тешләре ялтырап күренә. Балага күчкән бу елмаю үзенә бер ягымлылык, матурлык тудыра. Шул чак Сойме Анияне кочаклап күкрәгенә кысты. 2 бит уртасыннан үпкәннән соң йөзенә текәлеп карады.
Бу дулкынланып торган куе чәчләр, мөлдерәп торган күзләр Саимәгә нигәдер үпкәли кебек тоелды. Үзенең күзләренә мөлдерәп яшь тулды. Бу исә баласын танып шатланудан бигрәк, аны кызгану яшьләре иде. Мондый халәтен сабыйларга күрсәтмәс өчен кызу гына зал ягына чыкты. Анда икенче ана үз уйлары, үз борчулары белән тынып калган. Саимәнең яшь тулы күзләрен күргәч, әллә аны, әллә үзен кызганып, күңеле тулды. Күпмедер вакыт икесе дә «Нишләдек соң без» дигәндәй, бер-берсен аңлап, тын гына елап алдылар. Сүзне Саимә башлап җибәрде. Шакир абый хаклы булган. Гүзәлнең чыннан да сезнең кыз икәнлегенә мин бүген тәмам ышандым, диде ул авырлык белән. Күңелендә тулган бу хакыйкатьне кычкырып әйтү үзенең хаксызлыгын тану иде. Хаксызлыкны тану беркемгә дә җиңел бирелми. Моны икесе дә яхшы аңлый иде. Зәйтүнә Саимәнең хастаханәдән тәмам терелеп, элекке Саимәгә әйләнеп кайтуына сөенеп, фикер йомгагын чуалтмаска тырышты. Мин дә каршымда утырган гүзәлдән күземне ала алмадым. Кысып-кысып кочаклыйсым килде үзен. Синнән генә уңайсызландым. Рәхмәтләр яусын чакырып кунак итүегезгә. Алла буйырса, алда да аралашып яшәрбез. Анияне без дә бик яратабыз. Гүзәл белән икесе бергә әле сезгә, әле безгә кунакка йөрерләр. Шулай итеп балалар чын әти-әниләренә ияләшерләр. Без аларга хакыйкатьне җаннарын яраламыйча гына аңлатырга тырышырбыз. Тамчы тама-тама ташны да тишә дигәндәй, иншалла, дөрестлек балалар күңеленә барып җитәр. Бу сүзләр Саимә күңеленә дә хуш килде. Зәйтүн апа, әйдә болай итик. Бүген кызлар бездә калсын. Аларны әле Самат та күрмәде. Ул бит без иркенләп сөйләшсен дип обедка да кайтмады. Кич бу уйнасын, сөйләшеп рәхәтләнсен үзләре белән. Беразга гына булса да дөнья мәшәкатьләрен онытып торыр. Соңгы вакытта райком гел талкып тора үзен. Зәйтүнә кайтырга кирәк инде дип кузгала башлады. Кайту сүзен ишетүгә балалар йөгерешеп чыктылар. Саимә аларны бергә-бергә уйнарсыз дип кунак алырга чакырды. Ания риза булды. Тик Фәния генә: "Юк, мин әни белән өйгә кайтам. Безне анда әти көтеп утыла. Ания калсын" дип әнисенең итәгенә килеп ябышты. Шул чак Зәйтүнә үзенә зәп-зәңгәр күзләрен тутырып, сәерсенеп карап торган гүзәлне кочагына алды. Нарасыйның җылы сулышыннан, битләре битенә тиюдән искиткеч рәхәтлек тоеп, онытылып торды. "Балам, син бит минем йөрәк җимешем. Ания белән безгә кунакка килерсең, безнең кызыбыз булырсың." "Яме" дип әйткәнен сизми дә калды. Әмма әти-әнисеннән башка кешеләрдән кычтырырга өйрәнмәгән гүзәл Зәйтүнәнең кочагыннан бик тиз шуып чыгып, Саимәгә килеп сарылды. Самат ул көнне өйгә гадәттәгедән соңрак кайтты. Каршысына йөгереп чыккан гүзәл белән Анияне икесен бер юлы күтәреп алды. Ания шунда ук: "Апа, апа, мин бу матур абыйны беләм. Ул миңа тәти ручка бирде. Менә шуннан алып" дип, Саматның түш кесәсенә күрсәтте. Моңа Саимәнең гаҗәпләнүен күргәч, Самат: "Ярар инде, сабыем, бөтен серне ачып бетермик" дип, Аниягә текәлде. Самат кызлар белән мәш килгән арада, Саимә тиз генә өчпочмакларын җылытып, яңадан табын әзерләде. Ашап туйгач, идән уртасындагы урындыкларны читкәрәк җыеп, әти кеше балалар белән уйнарга тотынды. Кызларның күңелен күтәрер өчен нәрсә генә эшләмәде ул. Кыз балалар гадәттә иратка тизрәк ияләшә. Ания Саматны бик тиз үз итте. Ат булып идәндә дүрт аяклап йөргән Саматның сыртына ук менеп атланды. Әлбәттә инде, аты булгач, йөгән дә кирәк. Ат караучы гаиләсендә үскән Ания моны әйбәт белә. Һәм әллә ни арада Саимәнең халат путасын табып, атын йөгәнләп тә куйды. На, бакбай" дип, Саматның ян якларына аяклары белән төрткәндә итте. Самат ат кешни-кешни алга чапты. Әтисенең өстенә Ания менеп атлангач, гүзәлнең көнчелеге уянды. "Титаннан, бу минем әтием" дип, ул Анияне әтисенең өстеннән төшермәкче булды. Ләкин Ания җайдак роленә кирип өлгергән иде инде. Гүзәлгә бирешергә теләмәде. "Бу уенны мин таптым" диде ул.
Самат кызларның һәр икесен үзенә якынайтырга теләп: "Килегез әле, кызкайларым, безнең бах-байның сырты зур, икегез дә сыярсыз", дип, Ания янына Гүзәлне дә атландырды. "Бер-берегезгә тотынып утырыгыз, юкса бах-бай дулап китәр дә егылып төшәрсез", дип, ул артта утырган Гүзәлнең кулын Аниянең билләренә куйдырды. Ат кешни-кешни идән буйлап йөрде. Бу күренештән Саимәнең күңеле тулды, күзләре яшьләнде. "Мин дә укытучы булып йөрим инде. Чын педагог ул икән бит. Ул". Бу уеннан барысы да бик канәгать иде. Шунда Саимә: "Эх, Самат, булар икесе дә безнеке булса иде", дип көрсенеп куйды. "Ходай исәнлекне бирсен, Саимәм. 2 дә, 3 дә, 4 дә булыр. Миңа иптәшкә 1-2 малай да алып кайтырсың әле. Без кемнән кимди", дип, Самат хатынын күтәреп алды да бөтерелә башлады. Саимә иренә туры карап җавап бирмәде. Ул үзенең яңадан балага уза алмаячагын Саматыннан да яшерә иде. Әмма бүгенге күңелле ыгы-зыгының озаграк дәвам итүен чын күңеленнән теләгәнгә күрә, ул хәлен бүген дә сиздермичә уенга кушылды. Шул чак Ания: "Безнең әтиләр булай уйный белмиләр", дип, өлкәннәрнең кәефен тагын да күтәреп җибәрде. Самат белән Саимә беразга үзләре генә калып алды. Аннары кызларны өстәл янына чакырдылар. Сөйләшә-сөйләшә ашадылар, компот эчтеләр. Ания табын янында яттан шигырьләр сөйләде. Аның зирәклеге, тапкырлыгы Саимә белән Саматны тәмам әсир итте. Гүзәлгә күпме тырышып та бер юл шигырь өйрәтә алмадылар. Ания әнә һәр вакыт булсын кояш дип җырлап та күрсәтте. "Мин җүләр, тәмле соклар эчереп, ризыкларның иң витаминлыларын гына ашатып, бөтен яктан сәләтле бала үстерәм", дип хыялланып йөрдем. Нәселдән килә торган дәвам турында уйлап та карамадым. Киресенчә, Ания нәрсә күрер инде ул йортта дип хафалана идем. Алыштырырга каршы булуымның сәбәбе дә шул иде. Зәйтүнә апаның барлык балалары да төскә матур, эшкә уңган, сүз тыңлаучан, тәртипле булсалар да, никтер укуга атлыгып тормыйлар. Эй Ходаем, бу эшләрнең ахыры ни белән бетәр? Балаларны алыштыру кием алыштыру гына түгел бит. Балалар бер ияләшкән киемнәрендә салырга ашыкмыйлар. Саматны да шундый уйлар борчый иде. Үзләреңне калгач ул Саимәгә: "Аниядә миңа охшаш чалымнар күрәсеңме?" диде. "Күрмәгән кая? Җырлавын гына ал син аның. Моңы, тавышы бар. Бит Шакир абыйларның бер баласы да җырламый шикелле. Эчке бүлмәдә синең баяныңны кычкырткалап карады Ания. Үзе тимәләрен баса, үзе нинди тавыш чыгар икән дигәндәй озаклап тыңлый. Безнең Гүзәл ул баянга кагылып та карамый. Йокларга яткырганда йомшак җирен кара әле син Аниянең. Минеке төсле миңе юк микән?" "Ярар, карармын", диде Саимә. Дуслашып өлгергән балалар йокларга ашыкмыйлар иде. Алар Саимәнең көзге каршындагы иннеген алып, шуның белән битләрен, иреннәрен буяганнар, биек үкчәле туфлиен берәр аякларына кигәннәр, муеннарына мәрҗәннәрен асканнар. Кызларның кыланышын Самат белән Саимә шатланып күзәтте. Гүзәлнең моңа чаклы булай онытылып уйнаганы юк иде. "Менә, Саимә, кызларың күбәйсә, иннек кершәннәрең үзеңә тәтемәс тәле", дип, Ания янына килде Самат. "Әллә безнең кызыбыз гына буласыңмы, матурым? Мин бик күп китаплар, ручка-карандашлар алып кайтырмын сиңа." "Юк, матур абый, иртәгә өйгә кайтам", дип, Ания Саматның күкрәгендәге значогын боргалап алды. Әле генә сөенеп утырган әти-әни авыр сулап куйды. Кинәт кенә матур хыяллары күгеннән бозлы тирән суга ягылып төшкән сыман булдылар. Балалары изрәп йокыга чумгач, икесе дә әкрен генә алар янына керде. Самат йөз түбән ятып йоклап киткән Аниянең түп-түгәрәк матур миңеннән, аннары чәченнән үбеп алды. Өстен япмый йоклап киткән Гүзәлнең юрганын төзәтеп япты. Дулкынланып торган сап-сары чәчләрен йомшак кына сыпыргач, Саимәсенә күз төшерде. Ләкин хатынының бу минутларда нәрсә уйлавын белмәде. Саимә, Зәйтүнә апа тагын бер кыз алып кайтса, бәлки бу ике сабый гел бергә шушы йортта калыр әле дигән хыялга чумган иде.
Зәйтүнәне ашыгыч кына район үзәгендәге бала табу йортына алып киттеләр. Самат бу хәбәрне хатынына әйткәч, Саимәнең йөзе май кояшыдай балкыды. Инде Анияне карап торырга сораганын да белгәч, "Я Раббым, Шакир абыйларга тагын бер кыз бирсәңче" дип әйткәнен сизми дә калды. Иртәгесен Зәйтүнәнең малай табу хәбәрен ишеттеләр. Аниянең киенә башлаганын күргәч, Саимә: "Балам, кая җыенасың?" диде. "Өйгә кайтам." Әниең кечкенә бәби алып кайтырга китте. Әниең кайтуга, бәби карарга бергә барырбыз. Гүзәлне дә үзебез белән алырбыз, яме? Әниең бәби алып кайтканчы бездә калыптыр. Без сине бик яраттык. Гүзәл дә сине җибәрмәскә куша. Шулаймы, кызым? Тулай, Ания китмәсен. Бөтен игътибар үзенә юнәлгәнгәме? Ания ризалашты. Гүзәл гел Ания тирәсендә бетерелде. Икәү бергә уйнау кызыклырак шул. 3 кичтән соң Аниянең түземлеге бетте. Иртәнге чәйне эчкәндә үк Гүзәлгә "Безгә кайтык" дип ялынды. Саимәнең үгетләүләре файда бирмәде. "Ярар алайса, барып кайтыгыз. Көндезгә сезгә пилмән пешерәм. Матур абый сиңа тагын китап дәфтәрләр алып кайтыр. Рәсем ясарсыз, атка атланып уйнарсыз. Кайтыгыз, яме? Без бик көтеп торырбыз" дип, аларга киенергә булышты Саимә. Фәниягә күчтәнешләр дә бирде. Үзе алар капкадан кирип киткәнче күренмичә генә артларыннан озата барды. Көндезге аш вакыты җитеп үтте. Балалар юк та юк. Кичкырын тәмам түземлеге беткән Саимә Шакирларга үзе китте. Килеп керсә, ни күрсен? Бер тезенә Гүзәлне, икенчесенә Фәнияне утырткан Шакир, икесен дә кочаклаган да ирләрчә акрын гына елый. Ания идәндә, аларның аяк очында. Кызлар ичесе дә тын калганнар. Саимәне күргәч, Гүзәл Шакирның тезеннән төшеп, әнисенең кочагына атылды. "Шакир абый, ни булды? Улыгыз туган дип ишеттек. Әллә бер яман хәбәр бармы? Зәйтүнә апага ул бу булмагандыр бит." "Юк, Аллага шөкер. Икесе дә исән саулар. Әнигә дуга кылып утыра идем. Эх, Саимә, 4 ел буе шушы баланы миннән яшереп асрадыгыз. Без капчыкта ятмый бит. Мин дә жүләр. Сезнең хакны хаклап, өйдә тузынып йөрүдән ару алмадым. Гүзәлнең үз каныбыз икәнлеге сукыр кешегә дә күренә бит. Ә без һаман берни булмаганда яшибез. Ашыгырга кирәк, ашыгырга. Сезгә дә үз каныгыз якындыр. Шакир абый, җаным, зинһар бик ашыкмыйк. Безнең йөрәкләрнең ярасы төзәлер. Балаларныкы яраланмасын иде. Бу хатаны кинәт кенә төзәтә алмабыз. Шулай ике арада йөреп, әкренләп ияләнерләр, аңлый башларлар." Шул арада каяндыр Шакирларның олы балалары кайтып керде. Аларның бөтен игътибары Гүзәлдә булды. Гүзәл исемле олы кызлары: "Син дә Гүзәл, мин дә Гүзәл. Әйдә мин сиңа бер нәрсә күрсәтәм" дип, аны күтәреп Саимәгә күз дә төшермичә кеше якка чыгып китте. Бу күренеш Саимәгә сәер тоелды. Аптырап калды. "Син аптырама инде, Саимә. Алар барысын да белә. Гүзәл бүген монда калсын әле. Иртәгә үзем илтермен. Ә Ания матур абыйларга барып кайта, әйеме?" дигән булып, Шакир Анияне киендерә үк башлады. Саимә дә аны тизрәк алып чыгып китү ягын карады. Ания башта киреләнеп маташты. "Мин дә апамнар белән уйныйм" дип, балалар кайнашкан якка омтылып карады. Ләкин Саимә: "Син дә безгә бармасаң, матур абыең белән без елашып үләчәкбез бит" дип, сагышлы күзләре белән карап торгач, Ания барасы итте. Юлда кайтканда, Ания үзен гел зурларча тотты. Сорау арты сорау бирде. Кайберләренә Саимә җавап та бирә алмады. "Бүген әти ник елады? Әти кешеләр дә елыймыни? Нигә ул Гүзәлгә 'Син минем кызым' ди? Безнең Гүзәл исемле апай бар бит инде. Әхмәт миңа 'Син безнеке түгел, Гүзәл безнеке' диде. Нигә алай әйтә ул?" Бу сораулардан соң Саимә, гәрчә бу җитди сөйләшү бик куркытып торса да, иртәгә үк балалар белән ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк дигән катгый карарга килде. Төнге сәгать 1 яртыларда ишек каккан тавышка Саимә сискәнеп уянды. Саматын уятып та тормады, ишекне ачарга үзе ашыкты. Өй алдындагы утны кабызып җибәрүгә, тышкы яктан "Бу без әле" дип, Гүзәлне күтәреп, Шакир килеп керде.
Кыз әннә дип Саимәнең муйнына сарылды. Кичтән әйбәт кенә йөрде. Ашында яратып ашады. Йокларга зур апасы янына ятып, тыныч кына йоклап та китте. Аннары мин аны үз яныма күчергән идем. Сәгать 11дә уянды да, әннә дип җылый башлады. Бер ничек тә килә алмадык. Аптырагач, сезгә килдек менә. Сездә калуына аптыраган идем мин аның. Күрәсең, уенга маугып кына калгандыр. Бергә уйнау тансык бит аңа, диде Саимә. Аларның сөйләшкән тавышына Ания уянып торып утырды. Күзләрен уа-уа. Әти, әни бәбин алып кайттымы? Мин синең белән өйгә кайтам дип, диваннан төшә үк башлады. Юк әле кызым. Әниең кайтуга ук сине алмага үзем килеп җитәрмен. Ә хәзер Гүзәл белән бергә йоклагыз. Бар балакаем. Ят урыныңа дип, Шакир Анияне тынычландырырга тырышты. Ә Гүзәле, әннә, мин синең белән йоклыйм дип, Саимәне тагын да кысыбрак кочаклады. Я Раббым, ярдәмеңнән ташлама. Йөрәктән каннар саварлык бит бу хәлләр, сабырлык бирә күр дип, күзләренә мөлдерәмә яшь тулганын күрсәтәсе килмичә, Шакир тиз генә чыгып китте. Икенче көнне Саимә Саматка балалар белән ачыктан-ачык сөйләшергә вакыт җиткәнлеген әйтте. Сөйләшүне эштән соң кичкә килештеләр. Балаларны каршыларына утыртып, чын барлыкны зур түземлек белән аңлатырга тырыштылар. Саимә бу хәлне башта әкияткә әйләндереп, үзләре урынына куяннар образын сүрәтләп, бала психикасына якынайтырга тырышты. Борын заманда 2 куян яшәгән ди. Бер көнне куяннарның икесенең дә кыз бәбиләре туган. Бу көнне урманда җилдавыл кытырган. Әнкә куяннарның берсе бәби тапканда бик каты авырган. Аны дәвалау өчен урмандагы җәнлекләр табибка йөгергәннәр. Шул шаушу вакытында каяндыр бер хәйләкәр төлке килеп чыккан да, сиздермичә генә куяннарның бәбиләрен алыштырып куйган. Моны әнкә куяннар озак кына белмичә йөргәннәр. Ә белгәч, һәр әнкә куян үз бәбиен үзенә алырга теләгән. Сезнеңчә ничек? Куяннарның бәбиләре үз әнкәләренә кайтсыннармы? Әллә үстергән әнкәләрендә калсыннармы? Балалар ни әйтергә дә белмәделәр. Бераздан гына Ания: "Үз әниләренә кайтсыннар алар", дип сузды. Ни өчен? Үз әнисе булган өчен. Ә бит бәби куяннар үзләрен ашатып, эчертеп, куеннарында йоклатып үстергән куяннарны үз әнкәләре дип белгән. Менә әйтик, Гүзәл Ания булып Зәйтүнә апаларга китте ди. Ә Ания Гүзәл булып бездә кала ди. "Юк", диде Ания. "Мин Гүзәл булмыйм." "Мин бит Гүзәл", диде Гүзәл. "Ярар", диде Саимә. Ания булып, Гүзәл булып калыр. Тик Ания бездә, ә Гүзәл Зәйтүнә апаларда торыр. Кызлар елаша ук башладылар. Самат белән Саимә аларны көч хәл белән юаттылар. Май айының 7 кояшлы көне иде. Шакир хастаханәдән хәбәр алгач, кашкасын җигеп, йөгертеп кенә өенә кайтты. Юынды, кырынды, кешелеккә генә кия торган киемнәрен киде. Зәйтүнәсе бала өчен дип әзерләп киткән тиргәкне алып, тарантаска куйды да күршесенә юнәлде. "Күрше дим, Гафифә дим, чыгып кына керәле, йомыш барые", дип, Шакир капка төбеннән үк сүрән салды. Бу тавышка Гафифә өй яны баскычыннан курку катыш сәерсенеп атылып чыкты. "Кытны ала яздың билләһи, ни булды? Шул хәтле кычкырмасаң. Кара әле күрше, мин малайны алырга киттем. Булдыра алсаң, зинһар мунчаны ягып торчы. Суы ташылган, утыны кергән. Базда Зәйтүнә бәбиләгәч тотарбыз дип саклаган тозлы сарык иде бар. Ашта пешереп куйсаң, мәңге онытмабыз үзеңне." Ярар күрше. Карап торам да, бигрәк көязләнеп киткәнсең. Чисти кияү егете булгансың иш. Эшләрегез булай барса, Зәйтүнәне герой ана итәсең дә итәсең инде", дип шаяртты күршесе. Шакир Саматларга кирип, Гүзәлне дә үзе белән аласы итте. Саимә белән җылыгына исәнләшкәннән соң: "Гүзәл, кызым, минем белән бәби алып кайтырга барасыңмы? Безне анда капка төбендә бахбай көтеп тора", диде. Һәм Шакирның сүзен раслагандай, урамда ат кешнәгәне ишетелде. Гүзәлнең бахбайга утырып барасы килә иде бугай. Рөхсәт сорап әнисенә карады.
Әнисе, бар кызым бар, бәбине каян алып кайтканнарын күрерсең дигәч, Гүзәл сөенеп киенә башлады. Ул арада кече яктан Ания килеп чыкты һәм: "Әти, мине алмага килдеңме? Үзебезгә кайтабызмы?" дип такылдарга тотынды. "Юк, кызым. Син әлегә Матур абыйда калып тор. Мин дә бәби алырга барам", диде ул. "Бәби безнеке, Гүзәлнеке түгел. Син дә китсәң, менә бу Матур апаңа бик күңелсез булыр бит. Ул елый башлар. Әнә кара әле, инде хәзер үк еларга тора." Бу минутларда Саймәнең хәле чынлап та бик мөшкел иде. Аның хәтта йөрәге чәнчеп алды. Күзләре яшьләнде. Ания күзләрен кыса төшеп, икеләнеп калды. Шуннан файдаланып, Шакир тизрәк Гүзәлне алып чыгып китте. Икесе генә калгач, Саймә Анияны кочагына алып: "Бәби күрергә сине мин үзем алып барырмын. Ярыймы, Матурым?" диде. "Ой Аллам, бәбигә алып барырга күчтәнәчебез юк икән ич. Булай итәбез. Бүләкләр алырга Матур абыйга кушабыз", дип Анияны юатырга тырышты. Шул чак ишек алдыннан Саматның: "Кая әле минем акыллы кызым? Менә мин аңа нәрсәләр алып кайттым" дигән тавышы ишетелде. Һәм әкият китаплары, рәсем ясарга альбом, төсле карандашлар күтәреп, үзе дә киреп җитте. Сыер рәсеме төшерелгән конфетлары да бар икән. Мондый конфетларны Аниянең беренче тапкыр күрүе иде. Елауыннан туктады. Бер конфетны әрчеп кабып та җибәрде. Ания бүләкләр белән мавыккан арада Саймә Саматка: "Әтисе, син тиз генә безне станциягә озаттыр", дип пышылдады. "Мин Анияны алып 4-тәге поезд белән Казанга китим. Гүзәл Шакир абый белән. Без өйдә булмагач, ул да монда кайтам димәс. Бәбидә булгач, Гүзәл анда тизрәк ияләнер. Анияны үземә ияләндерергә Ходай биргән иң кулай вакыттыр бу, Самат. Мин сине аңладым, Саймә. Чыннан да, анда сыеныр урының да бар. Баланы төрле җирләргә йөртерсең. Акча ал, берни дә кызганма. Нәрсәгә күзе төшсә, шуны ал. Берничә көннән үзем алмага килермен. Бергәләп кайтырбыз", дип хатынының фикерен хуплады. Казан инде. Ания бөтен дөньясын онытып, циркта тамаша карады. Икенче көнне көне буе зоопаркта йөрделәр. Арганын да сизмәде. Өченче көнне Саймә кызын паркка алып барды. Анда аңа атлар өстендә әйләндерә торган карусель айыра ташады. Бибинур апасына кайткач, көне буена күргәннәрен, ашаган туңдырмалары, эчкән тәмле сулары турында бәйнә-бәйнә сөйләде. Баланың зирәклегенә, матур итеп сөйли белүенә сыкланып бетә алмады Бибинур. Бу бит бөтенләй башка бала. Гүзәл белән чагыштыра торганда түгел. Сиңа ничектер? Мин анда Саматыңа охшашлык күрәм. Әле ярый соңрак булса да, аңгызга килгәнсез, дип Саймәнең ышануын ныгытты Бибинур. Үзем дә сөенеп бетә алмыйм, Бибинур апа. Тик күпме генә тырышмыйм, ниләр генә эшләмим, мине әни дип танудан бик ерак әле ул. Бүген өйгә кайтык инде. Әнине сагындым, бәбине күрәсем килә дип әйткәндә, күзләренең моңсулыгын күреп, йөрәгем өзелеп төшә дип торам. Үзем дә Гүзәлемне һич оныта алмыйм. Ятсам төшемдә, торсам инемдә, ул да мине сагынып изгәләнәдер. Шулайдыр, җаным, хәлеңне аңлыйм, диде Бибинур. Тик син хәзер Ания турында күбрәк кайгыртырга тырыш. Бала күңеле ак кәгазь диләр диюен, әмма ак кәгазьгә дә уйламыйча гына берни язып куеп булмый. Сабый җанын яралавың бар. Бу баланы фәкать түземлек, тирән акыл белән генә җиңә алырсыз. Син аны авылга кайткач, күбрәк теге балалар белән аралаштыр. Барам дисә, Зәйтүнә янына барудан тыйма. Кайвакыт балалар өлкәннәрдән акыллырак булып чыга. Бала күңеле бик сизгер. Ике якны да яхшылык белән җиңәргә кирәк. Көчләү башландымы, бала карыша, киресен эшли, дип үз киңәшләрен бирде Бибинур.